Буна бит кулыңдан куан конкурсын игълан итеп тә өлгермәнек. Баксасылардан заявкалар килә башланы. Әллә берәйһе үз йөрешле бакса үстергес машина уйлап тапканмы? Вот шәп булыр ине. Пульт кнопкаларына басып кына тик ятыр инек. Унһыла булмас тимә. Рөстәм Хафизов атлы ир егет кызы Диана һәм уның ахирәттәре өчен 2 көндә өй төзеп утырткан. Әкияттәге кебек. Хәзер аксаң буһа өй төзү проблема түгел инде ул. Был бит ябай өй түгел, курсак өйе. Калдык бустык материалдан эшләнгән. Етмәһә улы Родиондыла эшкә өйрәткән Рөстәм бер юлы 2 куяндың койрыгын тоткан. Вәт. Хәзер 3нче куянның койрыгын тотырга. Ягъни безнең конкурста беседка атырга уйлай инде. Бик мәслихәт. Рөстәм Хафизов өлгеһенә ияреп, Байбаксаның сираттагы конкурсына һез дә кушылыгыз достар. ВКонтакте, ягъни бәйләнештә селтәрендә Байбакса төркеменә яки телефон аша һездән заявкалар көтәбез. Әбин ары кулгалдык. Күйргәдегә барып кайтаһы, Балтасты урайһы бар. Кулгалдык. Җиттек. Күйргәде районы Яңа Мурактал авылында яшәгән Бурановтарга безне авылдаштары, күршеләре сакырды. Тәслия менән Минияндың дөньяга шау сәскә. Иң яхшы гаилә баксаһы конкурсы тамамланһа ла, күреп китегез, күп нәмәгә өйрәнерһегез динеләр. Без килеп тә еттек. Тәслия апай. Мен янагай хамһыгыз. Асылап та Бурановтар икәне беленә. Буран уйнап тора бит. Ел һездә һәр вакыт шулаймы? Шулай менә. Күршеләрегез, авылдаштарыгыз алдамаган икән, сәскәгә күмелеп утыра баксагыз. Бала сактан ошо сәскә үстерү менән мавыган 5 кыз, бер малай үсте. Бөтә һәлә сәскә үстерә. Әсәйдән килә димәк. Әсәйдән килә. Әсәймә ошо гында 5 яшь. Тәдәрә төпләрендә сәскә. Шуннан ишек алларында тоже шу кадәрем сәскә. Әле менә яңгырак барып кайтканник. Әнә әйдә безгә касан бараһың дисәм, юк, сәскәләрем бетмәйсә, кырау тимәйсә бармайым, сәскәләремне йәлләйем ди. Бәрәңгеләр үстерә, сәскәләр дә үстерә. Гөльямал Сәлтәшева, яхшын бер. Әйе. Тәслия апай, күршеләрегез безнең Тәслиянең баксаһында яран гөлдәре генә әллә 40 төрле тинеләр ысынап та шулаймы? Шулай. Менә унда 10 төрле генә королевский герань. Королевский менә ошылар инде. Әйе, монда төрлеһе бар. Сиреневые бар, розовые бар. Нык эре сәскәләре шул кадәр матур инде ул. Япрактары саган япрагына охшаган. Әйе, яфрагы менән аерыла. Әйе. Түгел саган япрагы. Әйе. Шуннан менә Булар герань. бигрәк бөҙрә. Әйе, булар махровый герань. Миндә основном зональный герань, королевский герань и плюшевидный гераннар. Менә асылынып төшеп үтә. Әйе, яфрагы менән аерыла. Был ампельный инде, хәлле үсә торган. Шулай итеп үсә торган, шулай итеп үсә торган. Әйе. Япрагы үзенә бер төрле. Әйе. Менә зональныйның простойлары бар, махровыйлары бар менә. Махровыйлар роза. Менә шулары махровый, әйе. Роза сәскәләре. Уларга 50 ничә төрле төстә. Менә булары нык эре, менә яфракларын карагыз әле. Әйе. Шул хәтлегем эреләр. Матур итеп, ире итеп сәскә атыны өчен бер төрле ашлайһығызмы? Ашлайым. Менән? Гумат калия һибәм. Гумат калия. Әйе, йода һибәм. Шан фертика люкс һибәм. Ашлама. Фертика люкс. Фертика люкс. Шуны һибәм. Тирес алмайым. Шаршы урманына барып, шуның ерен алып кайтып, шул ергә песок кушып, шул ергә көл кушып, өстен мульчировать итәм. Менә шуның астында вис ана шул хвойная апаты менә. Шуны ул менә әсе тупракта ярата инде. Менә гортензиялар, моңа шуңа охшаган сәскәләр шул әсе туфракта ярата бит. Ә был нык әсе булмаһын өчен ана шул көл кушам, ком кушам, кокос брикеты. Шул кокос брикетін кушам, нык карау кирәк. Шуннан һоң бер 10 көн утыргастан ана шул мульчировать иткәндән һоң гумат калия һибәм бит инде. Гумат калия. Шуннан һоң йода һибәм бит инде. Әйе. 1 литрга бер тамсы гына итеп. 1 литрга бер тамсы. Был сәскәләре ире, мотор булып башласын. Шуннан һоң тагын бер ашламам бар. 5 литр һуга 1 пол-литр һөт и 1 кашык бал. Шуны эретеп, шуны һибәм. Баллап һөт өсөрһәләр миндә сәскә атыр ине. Шуны менә һиптерәм. Опрыскиватель менән һиптерәм. Әйе. Шунда бутоннар, япракларына, сәскәләренә барыналар инде. әйе. Шунда бутон тиҙ набирать итә, и матур итеп сәскә. Әйе, пышный, нык матур була сәскә. Ире була. Ире була инде менә. Ире бит менә күрәгез. Обязательно шуны һиптерәм. Шуларны һиптерәм. Тәслия апай, кайбер кеше зарлана, озынга үсәлә китә.
Yemhizlenä diler. Mene heden kuak şekilgene otura. Менә усын кискәнмен бит менә. Менә услары менә, усы киселгән. Гел усын кисеп торырга кирәк. Аты бийек булып үсеп китә. Бүреләрне зыян килмәйме? Килмәй. Карап кына инде. Иң усын кискәсен килмәй, зыян килмәй. Менә ошай усын гына менә. Менә. Ошай дип андырып тик тораһың. Тәсәпәй мин өйрәтегез әле кайер мәсәлән Менә иң усын. Буның сәскә тимәһе юк инде. Юк. Менә сәскә тимәһе монда калды менә. Өстен алгас, ян-яктан үсеп китә бит инде. Ботаклары үсеп китә, сәскәләр яңнан үсеп китә. Тәсәпәй бул инде яп гөлләр ул. Был камый дигән. Кандан алып кайттыгыз мәллә? Юк, шул бәрәңгеле гөлләр ул. Моның бәрәңгеһен менә көзгене казып алабыз да, базда хаклайбыз да, язгыны сыгарып утыртабыз. Менә бер сәскәһен атып бетерә, икенчесеннән астан чыга менә. Шулай итеп сыгып тик тора. Яй буе шулай итеп утыра. Менә. Бул инде яп гөлләр. Булар катарантус. Менә иустома менә. Иустома? Катарантус булар. Катарантусты өйдә күргәнем бар. Кышкылыкка игәп керәм, язгылыкка шунда тышка сыгарам. Бер 10 см гына калдырам да, тамыры менән алам, үстен кыркам инде. Ул кабаттан күперлеп үсеп китә инде. Кабаттан үсеп китә. Яран гөлләрендә шулай кыркып алып керәһегезме? Бер генә яран гөл икән, бер сорт кына. Аны төбе менән алам, тамыры менән. Күп икән, ботакларын алам. Ботакларын мәсәлән менә нисек алырга кирәк менә? Азрак картайыбрак килгән ботагын алам мин аны. Картайыбрак, яше кирәкмәйме? Юк, яше кирәкмәй, яшеннән китмәй. Шуның 2 почкаһын ергә калдырам, 3 почкаһын өскә сыгарам. Өйрәтерегез әле. Өйрәтермен. Мин гөл һавыттарлап килдем. Мине ултыртырга өйрәтерегез. Өйрәтермен. Өйрәнербез. Бергәрәп утыртырбыз. Киттек артабан. Был менә һолы, сидират. Һолы. Һолы. Менә мин бер төрле сескә гөл микән дип уйлаган. Юк, без менә түтәл бушауга бер көндә бушатырмайбыз, сидират сәсә халабыз. Бына был һолы. Бул нинди түтәлине? Нимә үсте бунда? Бында һуган үсте. Һуган үсте. Июль айында шу һолыны сәскә инеп, шулай үсте менә. Изумрудны яшел. Һолыны сәсер алдыннан иң беренче түтәлдә калып сыгагыз. Юк, казмарак. Тырмаланык та, һолы һиптек тә койдык. Үзе шулай дип үстелә китте. Менә аранда бер генә еләгем бар. Бул еләккә зыян булмаймы? Булмай. Менә шулай дип мульча булып ягылала куя. Кыш көне хаклай. Быел яз көне генә утыртылган булгастын, хаклаһын дип шулай дип сәстем. Кыш көне халкын тиюдән хаклай. Халкын тиюдән хаклай. Язгыһын бул һолы кабаттан шытып сыгып, һәдән атка шатагызмы? Юк, шытып сыкмай ул. Урлыкланып өлгермәй бит. Мульча булып кына ята. Анда без хәзер кәбестә утыртабыз. Кәбестә утырта торган ергә һолы сәсергә кирәк. Горчица ярамай. Горчица сәсән кәбестә үсмәй. Әтегендә менә горчица сәстек бәрәңге ерләренә. Язгыһын бул yerдә ничек казагызмы? Нимә шәтәгез? Казмайбыз. Менә матыклайбыз да, ул йомшак буламы һуң? Йомшак була. Аның тамырын менә нык еш итеп сәселгән бит. Ул ердә йомшарта, шул кадәр һәйбәт итеп. Тамырлары камасауламаймы адактан? Камасауламай. Ул ер астында гала, өстендә бул мульча булып ятала куя. Как будто халам халынган була түтәлгә. Үзе адактан сереп аштамага әйләнелә бит. Әйләнелә бит. Бер нәмә калмай. Кәбестәләргә бигрәк өрелә ул. Менә ничә килога итә? 10 килога итәләр ул. 10 кило. Итәләр ул. Бик нык өреләре бар. Кәбестә кортламаһын дип менә шы бархатсызларда үстерәбез инде. Арасында. Кәбестә ире булган өчен ниндидер аштамаларыгыз бармы, серләрегез үзегез? Юк, шул төбенә көл халып, бер таблетка глиокладин халып утыртам. Глиокладин. Нимә ул? Ул серемәй дә, ауруга да бирешмәй, тиз үк матур итеп үсәлә китә кәбестә. Ул кайдан алабыз глиокладинды? Бакса магазиныннан алабыз. Ул кәбестәсен махсус сыгарлам. Кәбестәсен генә түгел. Менә шы ярангылларны тоткандалар шул глиокладинды халам. Менә теплицага помидорларны тоткандалар шул глиокладинды халам. Кәбестә тоткандалар шул глиокладинды халам. Ашламамы, аурудан хаклаймы нимә ул? Карнивой аурулар булмаһын дип инде. Аурулар булмаһын дигән инде. Тамыр булып һәйбәт итеп үсеп китсен дип инде. Нык була. Нык булган өчен. Аты бит киланы, шундай аурулар күп бит хәзер кәбестәнең сире итергән. Бул менә сиретмәй. Әрем халам өстенә. Аппак әрем булып ята ине әле. Көл һибәм, аппак итеп көл һибәм. Өстенә. Парамында горчица сәскән һәгәр тимәк, киләһе ел бында кәбестә яки редиска яки шалкан булмаяса. Булмай. Монда брус. Был брус түтәле. Был безнең йылы грядка, теплый грядка дип атала инде. Білмейм, йылы түтәл нисек эшләнә? Бәлки минең һамак белмәгән баксасылар бардыр. Аңлатыгыз Тәслия апай. Менә шунда безнең 2 түтәл, 2 йылы грядка. 2 штык ерен алып ситкә алабыз. Кайда кырган ниндәй япрак, ботак. Алмагасларның ботаклары, корлыганнарның ботаклары, шәм менә виноградның ботаклары. Шуларда biz мине анабызың бер көн утырып баклай, нык итеп баклай да. Балта менәнме? Балта менән шулай баклай да. Шуны аска тутырып калдырабыз. Ул теге воздух керергә әйбәт булсын дип. Шуннан өстенә бер яктан дренажда була бит инде. Өстенә ниндәй сүпсәр бар, шуны халабыз. Шуның өстенән менә тирес халабыз. Янган терес. Янган тересте. Шуның өстенән генә китереп кире теге үзенең туфрагын халабыз. Менә һиңа теплый грядка. Ул ондагы сүпсар
сири башлаһын өсөн нимәләр һибәгезме препарат? Ем препарат һибәбез. Байкал М. Байкал М да һибәбез. Ул ана шул тиз үк сиретеп Процессты тизләтеп ибәрә, башлап ибәрә. Яхшы туфракка әйләндерә. Шунда борыс сәсәбез, менә быел борыс сәстек. Боросын алдык та, матик менән ары бире тигезләнек тә, өстенә тирес салдык та, менә гашитсын сәсеп тә куйдык, килеп сыкты инде. Аны кадып торманыгыз инде. Юк, кадмайбыз. Гомумән күрәктең нимә икәнен оныткансыгыз ахыры. Сидерат бит инде үзе йомшартып, үзе йөрде уңдырышлата. Хәзер яз кына киләбез дә, тегене матиклайбыз да, төпләре без кала, шуңа борысларны тутабыз да, кадып та тормайбыз, бер нәмә җитмәйбез. Теләһәнеңдә грибковый авырулар булмаһын дип, питаспорин һибәбез дә, борыс тутыртабыз да гаябыз. Вәгъдә иткәнебезчә, без һезгә яран гөле утыртып күрһәтәбез. Без хавыттарны магазиндан һатып алдык, ләкин уларның Төбен төбе тишелмәгән. Тишелмәгән. Һәм унан артык һау агып сыга алмаясак. Шуның өчен иң беренче төбен тишәбез. Кадауда кыздырабыз. Әгәр кадауда сүкеш менән генә калкак, бу пластик хавыт ярылала китә. Шуның өчен кадауды кыздырып, бик еңел генә тишелә һәм ул хавыт ярылмай. Гөлдең тамырлары тын алган өчен бит. Артык һавы Агып сыга. Гөлдең тамырлары тын ала. Нисә кыркып алабыз? Кайһы бутакты? Менә адревисневший. Агаска әйләнгән, яше түгел, яшеннән китмәй ул көзгене. Яшеннән көзгене тамыр Ибәрмәй, адревисневший бутак кирәк. Ике беренә йөргә күмәбез. Был ике бөренән тамыр китә инде. Менә шуннан тамыр китә. Тамыр китә. Бул Өс бөренә өскә калдырабыз. өскә калдырабыз, Бул зур яфракты алып ыргытабыз. Менә сәскә бөреләрен алып ыргытабыз. Мен куанган булам, инде сәскә аттырам дигән. Юк, ул әле генә бар атмай. Кабасала инде. Менә тамыр ибәргә көсен ала. Тамыр ибәрә алмай. Сәскә бөрләрне алып ташлайбыз. Алып ташлайбыз. Менә яртыһын гына калдырабыз. Менә яртыһын гына калдырабыз. Көсен алмаһын, тамыр ибәрһен дидерә. Менә моның тоже адревисный бутагын алабыз. Менә Сәскәһе ел баһала кыркырга туры киләме? Кыркабыз инде сәскәне кыркабыз утыртканда. Китмәйсә булмай. Хәзер менә моның бутагын булайтабыз, яфрагын. Моның яфрагын булайтабыз. Ясепай менә бу хавыт зур ябәлекәй түгелме? Таманмы? Ошо самый таман яран гөлөсен. Бунда нисә гөл утыртырга мөмкин? Мин өсәрдә куяһың. Өсәрдә куям. Иң беренче нимә халабыз? Төбенә дренаж халабыз. Дренаж. Һау тоткарланып тормаһын өчен, тын алган өчен, гөлдең тамыры сиремәһен өчен. Күмер халырга ла. Күмердә халабыз, обязательно күмердә халабыз. Тәслепа мин ишеткәнем бар, янган тиристе без яратабыз бит инде ашламай итеп кулланырга. Яран гөлләре уны яратмай икән, бит. Юк, бер дә яратмай ул аны. Без яландан барып, мин янабыйң менән яландан түгел. Урман исенә кирип, имен төбенән казып алып, шуны шунда ук иләгә апарып иләп, шуңа речной песок кушып, менә көл кушып мин әзерләп куйдым. Шулай дип утырта башланым. Көл, елга кумы һәм имен төбенән алынган тупрак. Имен һәм торфта ярата дигәндер бит. Торфта ярата. Менә бу әзрәк бакса, тупрагы да кушырга мөмкин. Онда аның составында торф та бар, елга кумыла бар. Мин бакса туфрагын бик яратмайм. Ул нәмәһе менәндер, менә ошо яран гөлләрен буйга үрдертә барыбер. Тупракта бер әйтерле зарарсызландыраһыгызмы? Кайнар һу һалам. Кайнар һу куяһыгыз? Кайнап торган һу куям. Моңа кайнар һу һалырга кирәкми, мин моны уже духовкага кыздырдым. Нисә минут кыздырырга Бер кирәк? ярты сәгать кыздырдым. Ярты сәгать. Яй гына утта ярты сәгать кыздырдым. Бул әзер. Хәзер төбенә сак кына һу һалайык та. Һу куябыз. Марганцовка төнәтмәһе менән марганцовка азактан утыртка сипеп. эшкәртергә ярай дидәр бит. Кыйш итеп кисәбез. 45 градус итеп кыркабыз. Активированный угольга тыгабыз. Шуннан менә 2 почканы, менә 1-2 почканы аста калдырабыз. Шуңа 1 таблетка глиокладин һалабыз. Менә ул глиокладин. Менә черная ножка булмаһын дигән. Основным герань черная ножка менән авырый. Менә утыртканда черная ножка була да, үләлә куя. Шуны һалырга кирәк төбенә 1 таблетка. Шулай дип басып куябыз да, магазинда туфрагын өскә һалабыз. Һез бирсәткә киргә яратмайган тупрактың көсен, тупрактың йылыһын кул менән тыйырга яратагыз. Гөл бит инде ул кулдың йылыһында һиҙә. Шуға матур итеп үсә мөгаен. Яран гөле һауҙы бик яратмай. Алынган сыгына дәрәк һалабыз да, кыш көне атнаһына 10 көнгә бер генә һу һалабыз. Өстенә банк ултыртмаскамы, парник эффекты тудырмаскамы? Паритилин тукса кидерһең дә була өстенә. Күпмегә? Асып тын алдырырга кирәкме? Тын алдырып торырга кирәк. Тын алдырып дип, соң кисәһең менә. Үзенә кирәген ала инде. Шуннан алып киткәс, яйлап кына асаһың да, кыш көне һауҙы күп һалмайың, 10 көнгә бер генә һалаһың. Февралга хәтлем бер дә ашламайһың, кирәкмәй ашларга. Нимә менән ашлайың февраль айдарында? Мин инде шул яратам, гумат калия и фертикалиукс.
Фертика люкс. Шуннан һуң менә йод һибем и нашатырный спирт һибем. Кемдең энергияны бар? Энерген менән, бутон менән опрыскивать итәләр була. Февраль айында. Февраль айында. Ана Өстенә һиптерергә мөмкин, әйбәт. Менә опрыскивать итәргә кирәк. Яфракларын, ботакларын, шул. Белокрылка ияреп кирмәһен өчен или актара, или актилик, или имидор yerine һибергә кирәк. Аты барбар белокрылка бер yerендә калып, үрсеп китеп, яран гелен зря ярата белокрылка. Моны сразу өйгә йылыгап кирергә ярамай. Нишләп? Ташта утыртырга, сразу тәҙрә төбенә куйһаң, ул алынмай үлә. Соландамы, халкын сарак ердә утырһын бер атна мөмкин. Кала yerендә балконда. Кала yerендә балконда, Сразу тәҙрә төбенә куйырга ярамай. Адаптация үтәргә тиеш, әйбәт. Потому что тыштан алынган гөр бит. Хөрмәтле баксалаштар, менә бүген без Көйргәле районы Яңыбыраптал авылында яшәгән Бурановтарда булдык. Тәслия апай Буранованан без яран гөлдәре үстерергә, уларны ничек итеп тәрбияләргә һәм көз көне ничек күсереп ултырдырга өйрәндек. Уның кәңәшләрен истә тотһагыз, һезнең дә баксагыз да, өегез дә менә шулай гел сәскә гөлгә күмелеп ултыра. Быелгы мизгел бушка үтмәде. Күпме шәп гаилә баксалары белән таныштык. Танышып кына калмай, уларның ыңгай тәҗрибәһен бар республика баксасыларына иткердек. Көсөргәнешле ярышта еңүчене билдәләү еңел булманы. Улай тиһең, супер бүләк теплицаны Туймазыннан Балтаска тиклем илтү Сират күперен үтүгә тиңенә. Ямгыр яуып тик торды бит, хәтерләйеңме? Ямгыр түгел, таш яуһала, байбакса үз вәгъдәһен үтә ул. Карайык. Sağmasınız, isənmisiniz, rəhim itiniz, Құтлайым һеҙҙе республика конкурсында беренсе урын алыуығыҙ менән. Рәҡиә һәм Фәнис Мостафиндар Балтас районы Яңы Балтас ауылында. Улар иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсында беренсе урын алдылар. Рәхмәт! Көттегеҙме? Көттек. Бүләгебеҙ килеп еткәнсе, әйҙәгеҙ баҡсағыҙҙы тағын бер тапҡыр ҡарап сығайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Әлбәттә. Рәқиям белән 19 ел бергә яшәйбез. Икесен яна бер итеп, менә 6 бала икебезгә карабыз, тәрбияләп килеп кергәндә Рәқиям. Булакиларым да килеп керде. Шуннан соң менә барысына да югары белем биреп, вакытып аларны үз тормыш юлларына бастырды тагы. Һеҙ 4 бала менән яңғыҙ ҡалғайнығыҙ. Рәҡиә апай 2 бала менән тол ҡалып. Менә шулай ҡушылып, бергә матур итеп, бүгенге көндә яшәп ятабыз. Итешеп бер-беребезгә. Иң беренче менә шулай берсеннән-берсе ягымлы балалары килеп керүемә әнкәй дип тотып алдылар. Менә шушы сүздән арынмадылар алар. Фәнис сабыйығыз һәр вакыт әнкәгездән сорагыз. Шул яклары белән алар якынрак иткәндер. Рәҡиә апай, Фәнис ағай, был һеҙҙең тормошта беренсе конкурсмы? Әллә һеҙ менә шулай әүҙем тормош, актив тормош менән йәшәйегеҙме? Без гел шушы актив тормош белән йәшәйбез, но безнең менә шушындай конкурска беренче килеп эләктек инде. Зурлап катнашкан юк иде. Катнашканыбыз юк. Булай бәйрәмнәрдә күп катнашабыз инде, ул дөм катнашмайбыз түгел. Юбилейлар, казы мәсе үткәрәбез. Сугым сыю ашлары үткәрәбез инде. Бик ямлы, бик рәхәт. Менә был конкурста кемдер һеҙҙең өсөн тауыш бирҙе? Нисек бына шул тиклем 19 меңгә яҡын тауыш йыя алдығыҙ? Бу конкурста мин үзем дә хәтта аптырап калдым. Мин бит тәрбиәче. Менә 1000 дип әйтү ул дөрес булмай. Миллионлыган балалар тәрбияләгән кеше. Берсе Россияның бер ягыннан звонит итә, икенчесе икенче ягыннан. Хәтта шит илләрдән дә звонит иттеләр миңәргә. Рәқиә апа телевизорны ачканык, сез басып торасыз бит дип. Дусларым күп, балаларым күп минем тәрбияләгән. Фәнис ағай, Рәқиә апай еңелә торған заттардан түгел әйбәт. Түгел, гел беренчелеккә өндә торган, алдан бара торган кеше. Рәхмәт аңарга. Һеҙҙең баҡса тулы теплица, теге теплицаны ҡайҙа ҡуйырһығыҙ икән ул? Күптән
мин аны планлаштыра башладым инде. Юк, туштырмай. Тагын бер ничәне китерсәгез дә тырышабыз. Бакчабыз зур, 30 сотый бакчага. Бакса зур, күп мәйле Фәнис агай? 30 сотый гына. 30 сотыйга 30 теплица утыртып булай бит. Була, артыгы белән. Бай баксаның рекордтар китабы буһа, ниндәй уңыштарыгызды шул китапка язар инегез икән, Менә ни кадәр кеше булсын, ни кадәр гаиләбез булсын, бөтенесенә дә рәхәтләнеп елның буена ашап чыгарлык безнең җимешләребез, яшелчәләребез җитәрлек. Әмин хөрмәтле тамашачылар, Бай бакса рекордтар китабына Мустафин Мансуровтарның татулыгын язар инем. Гаилә бердәмлеген язар инем. Һәм улардан өлгө алыр гаиләләр республикабызда тагыла күбрәк булган иде. Сөзім ең бірінші кәнешіне Бестіз каналын айтасым келгені. Бай бақша передачасына отап, шошындай бит мотор, бит яқшы передача. Ойлап шығарып, шолай кішіге келіп түшіріп, бүтін кішіні бір-бірсіне стимул атқан. Екіншіден, әте әнеме кәнешіне. Бізге пример болып, ақ yolға нешік басырға, нешік моторын айтып, дүнжа құрырға үйреткендер үшін. Ең зор рахматым шул, район хакимияты шат булып сөйінділер инде алар шулай келіп рахмат айтып кеттілер үзләре. Кіріп булышкан күршеләргә, туган тумачаларга барысына да рахмат әйтәсем килә. Бу безнең уртак җиңү, конечно, урта бер кеше генә алышын эшләп булмай, Аллага шөкер. Рәхим итегез, дусларым, алтын көзгә, муллыкка, яшәргә язсын алда да, сау сәламәт байлыкта. Менә помидорлар җыйдык сыйларга бүген сезне. Кызыл булып өлгергәннәр басар сусавыгызны. Сыйланыгыз яңа үзгән яшел кыярлар белән. Охшаса сезгә, дусларым, килеп бирерсез геләм. Бай бакчада бар да үскән. Кәбестәсе, кабагы, витаминлы ризык әзер. Ни кирәк инде тагын? Кишер, чигендерләрендә рәкыябыз үстергән. Йодрык кадәрле зур булып бәрәңгеләр өлгергән. Алмалары күңелне ымсындыра. Кандай кызыл баланнары без монда бит дип тора. Бу яшелчәләр, җимешләр алынмаган акчага. Уңган хуҗалар аларны үстергәннәр бакчада. Рәхмәт эшсөяр кулларга. Зур рәхмәт алтын көзгә үстергән яшелчә, җимешләр көч бирсен һәммәбезгә. Бүләктәр тапшырылган, уңыш җыелган, эшегез бетте, бераз ял итегез динләр безгә. Баксасылар белән аерылышу бик авыр булһа, түрәләр куша икән, эшләргә туры килә. Кулыңдан куан конкурсы контактта, ягъни бәйләнештә селтәрендә дәвам итә. Бәйләнештә калайык, дуслар. Яңа